MTV. Иске елны затып, яңасын қаршалам. Сіз де мені қаршалығыз. Мен бит бұл, Рамил Шарапов. Шиғыр әлләні болмаса да, башқаруш шәбеймі. Мен Қыш бабай рөлінде болғаш, меңа бүгін барсы да кешірілі. Топ клип хит парадында ел давамында нендегіне клиплар болмады. Шуларның ең тәмлілерін, қоймағын бүгін сізге тәқдим етіп, кішкіне тарихын бардарбыз. Ұзаққа созмайық. Башлыйбыз! Ике йөрәк жыры белән хит парадыбызда ұзақ вақытлар алдыңғылар рәтендә торучы Руслан Амурусның заманча клибын күбрәк яшьләр яратты. Руслан белдерүенчә, аңа хәтта клиптагы биюләрне кабатлап, видеоларда килгән. Хәзер киләсе клибын җырчы тагында катлауларга китеп төшермәкче ди. Әзерләнә торыгыз, без клибын карыйбыз. Син ағымсу мин отсыман, Долқынарыңда йотлығам, Ярсу ташқан әңі түзмей, Яндырам да үзем янам. Син тымышсу мин отсыман, Нозларыңда анытам, Тик бір ұшқын бір yolғыш сүз, Қабынан да яңадан ақыр заман. Ике йөрәк бірге яна, Ике йөрәккә бір яра, Оттан алып суға сала, Ике безгә бір мәхәббәт һәм бір яра. Сен кетәсің ташқын болып, Булмай сөйлә, булмай тотып, Тозған ойларымны қуып, Икенче якка уттай шабамын қуып. Таралабыз тәкім қойда, Хисләрдән қошалмыйк алайда, Күптәннәр керек онларға, Яши алмыйк бу мәхәббәттән башка. Бу шашкын хиссию булмаса, Әйтче ни безнең арабызда, Ике йөрәк бер ялкында яна, Ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Ике йөрәк бергә яна, Ике йөрәккә бер яра, Оттан алып суға сала, Ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Бу шашкын хиссию булмаса, Әйтче ни безнең арабызда, Ике йөрәк бер ялкында яна, Ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Ике йөрәк бергә яна, Ике йөрәккә бер яра, Оттан алып суға сала, Ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Ике йөрәк бергә яна, Ике йөрәккә бер яра, Оттан алып суға сала, Ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра.
Ризат һәм Зинир Рамазановларның хыянат жыры шыққаш, китті инде. Бір-бірсіне хыянат иткәннәр икән, Ризат хыянат иткән икән дип сөйләделәр. Дуслар, мин официаль рәвештә әйтәм. Клип гыйбрәт өчен төшерелгән. Беркемгә хыянат итмәгән. Аллам сакласын, клипны карыйбыз. Әллә күзләр тиеп, үзелеме өмет, сабырлыкны каян табарга? Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянатың керде арага. Ничекләр Буласың ул әйтеп, түзик әле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күзалларым тыман, өйләре суык сыман, яшәүменең тәме калмады. Гафулар итмә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине Ничекләр Буласың ул әйтеп, түзик әле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Ничекләр буласың ул әйтеп, түзик әле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Яратмыймын димен, әлдә синдә күңел, ни җитмәде безгә җанашым. Булыр диеп бәхет, буламасың әйтеп, ничекләр итеп ышанмыйм. Ничекләр буласың ул әйтеп, түзик әле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Әйтүгенә җиңел, онытырлык Хыянәтең бит ул хыянәт.
Радик Юльякшин Роза клибін Қазанда түшірген. Сюжеті әлі не қатлаулы болмаса да, клипні ұзақ түшіргендер. Хава тұрышы яқшы болуыны күттік. Матур кадрларын түшіру үшін шақты вақыт кетті деп білдірді жүрші. Радик бәясын енді ұнытқан, ләкин шулайда карьерасындағы ең қимәтлі клип болмауын жеткірді. Қарайбыз. DJ Радик белән Айрат Сафин ике йөрәк клибын төшергәннән бирле ул май айлары иде. Хит парадлардан төшкәннәр дә юк. Радик бу җырның бомба буласын яздырганда ук тыйымлаган була. Шуңа күрә тиз генә клип идеясын уйлап, җәй көне төшереп тә куялар. Ә менә сиңа бомба клип, бомба. Сез дә карагыз.
Kaderli balam. Бар анай. Терезеден күзіңді алмайсың бит анайым. Бар бірсек тышқа чык. Бар яқшы балам, бар. Өзім қай барады. Сұққан едім бір чеберкі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Кытлыйлар, тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Чиратағы клипнің тарихына тоқталып татырасы келмей. Матур, яқты, рәхәт клип. Қатнашушылары сыңни тұра. Азали Зиннәт, жанықайым. Қарайбыз.
арада барлық хит парадларда бірінші орынны яулап тұрушы Вадим Захаровның урамнар бойлатып, гармоннар ойнатып жырына клип 3 сағат ішінде түсірілі. Бюджеті 100.000 түгіл. Барысында ғади, халыққа яқын етіп түсірге тырыштық. Жоңаны яраталарда деп ұялып қына елмайды Вадим. Ну, Вадим, ұялшаң кіші енді сен. Клибіңні қарайық. Уралған ауыл кешке рахатқа кірәсі келмей нинди көңілі үздіріп ойнай гармоннарыбыз гүрли урамнар бәйрам шекілі болды бар еді андай вақытлар сағындырып қалды шул ирақ өтәсі келе тағын біргелеп урамнар бұйлатып гармоннар ойнатып өтәсі келе тағын біргелеп урамнар бұйлатып гармоннар ойнатып кең урамнарда тариды бізге тик ятуларны білмедік бірде узған шағында гармоннар білен қызлар көзлерін алмады бізден болды бар иде андай вақытлар сағындырып қалды шул ирақ өтәсі келе тағын біргелеп урамнар бұйлатып гармоннар ойнатып өтәсі келе тағын біргелеп урамнар бұйлатып гармоннар ойнатып Түшлерге кірер қапқа түплері Қышынтын яуған қар бір түклері Қорқытмадылар хәтті салқынлар Қолдан түшмеді бірде гармоннар Болды бар иде андай вақытлар Сағындырып қалды шул ирақ Өтәсі келе тағын біргелеп Урамнар бұйлатып, гармоннар ойнатып Өтәсі келе тағын біргелеп Урамнар бұйлатып, гармоннар ойнатып Өтәсі келе тағын біргелеп Урамнар бұйлатып, гармоннар ойнатып Урамнар бұйлатып, гармоннар ойнатып Қазан егітлер үшін яшілік язым бек жайлы жыр болып есте қалған. Илнат күйін тез яза, жырға аранжировка тез ясала, шымырт тез гіне чачақ ата, бір күнде съемка ясап, айдарлары 2 күн монтаж ясағаш, вәссәләм, әбейіңе әйт сәләм, клип әзірді бұла. Бірамысын бек, нақлап оқырға керек. Тим ТВ каналына. Топ клип тапшыруына шексіз рәхмәтлі біз. Клипні да, жырны да таныттығызды егітлер. Ой, рахмат егітлер, рахмат. Клипні қарайбыз. Şekte aktıman, benim köngülde vuran, köngülüm sine köte, yüreğim sine ilete. Şekte aktıman, benim köngülde vuran, köngülüm
gelip sine köte yüreğim sine ilete akşamlar şeşkesi yaşlığım irdesi sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım akşamlar şeşkesi yaşlığım irdesi sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Akbayında aktıman seni kürgendey bulam kişide de tanata uylar sindip sataşa Akbayında aktıman seni kürgendey bulam kişide de tanata uylar sindip sataşa Akşamır şeşkesi yaşlığım irdesi sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım yaşlığım irdesi sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Akbulutta aktıman bizi köyirgen uram Sin benim yaşlık yazım unutmam seni nazım Akbulutta aktıman bizi köyirgen uram Sin benim yaşlık yazım unutmam seni nazım Akşamlarda şeşkesi yaşlığım irdesi Sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Akşamlarda şeşkesi yaşlığım irdesi Sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Akşamlarda şeşkesi yaşlığım irdesi Sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Akşamlarda şeşkesi yaşlığım irdesi Sin benim yaşlık yazım unutmam sine nazım Рифат Зариповның TMTV Production коллективі білен түшірілген клибі, Шираттағы клибі сені көріп, өз хатының свиданиға шақырып ереп, ұшый меңа бұл клип. Сізге де ұшый білем, шуңа көре ол бөгін ең-еңнер рәтінде қарайбыз. Алло? Нәрсә булды, ник алмыйсың? Студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кердең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Киләм дигәч киләм бит инде. Киләм. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк.
Очрашканда көзләремә карамыйсың, әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп, мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәттең янам дирләп, яраттырдың гашыйк иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине, йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Тик бер генә күз сал миңа, өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә, шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәттең янам дирләп, яраттырдың гашыйк иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине, йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәттең янам дирләп, яраттырдың гашыйк иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине, йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Бары син дип яширәк. Алмаз Мирзаяновның 2 клибы да топ-клип хит парадында катнашты. Ләкин җырчы икенчесен «Түзә йөрәк сагышка» җырына төшерелгән уңышлырак дип тапты. Заманыбыз каһарманы катнашуы үз эшен эшләде. Идеясы да яхшы, кешеләрне уйландырырлык дип сөйләде ул. Бәясе дә кыйммәт түгел, 50 мең эченә сыйган. Ягез, клипны карап үтик. Тормышны сынамыйбыз, тормыш безне гел сыный, кайгыларны гел саныйбыз, шатлыкларны санамый. Кайгыларда, борчуларда, шатлыкларда бер тормыш, юкка борчалап тормышны, күрми калмагыз ялгыш. Эй достым, ник борчыласың? Тормыш матур бит ул. Сиңа матур инде, бүтән нәрсәң бар бит. Уфалла дигән тавышка, кошылар кача камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Уфалла дигән тавышка, кошылар кача камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Кырылган шулай бу дөнья, таң ата да кич була. Бүген кайгыга чумасын, иртәгә шатлык тула. Сукмак аша кичкәндәдән, уңга да сулга карыйм.
Düşte elleni kursam da Ak bəxtlərə yürüyüm Ufalla digən tavuşqan Qoşular qaşa qamışqa Düzsə yürək düzəykən Eşə tula sağışqa Ufalla digən tavuşqa Qoşular qaşa qamışqa Düzsə yürək düzəykən Eşə tula sağışqa Ufalla digən tavuşqa Qoşular qaşaqlamışqa Düzsə yürək düzəykən Eşə tula sağışqa Ufalla digən tavuşqa Qoşular qaşaqlamışqa Düzsə yürək düzəykən Eşə tula sağışqa Келесі басқышта бізні кім? Әнвер Нургалиев қаршала. Жыршының қышақлама яратмыша, клибін ұшатушылар да, ұшатмаушылар да бар екен. Кімдір менің өзімні тіп герой етіп көрге тілеген. Ләкин меңа TMTV Production идеясы бик ұшады дейді жыршы. Клипнің бәйесі де әлі қимет түгіл, 70.000 ішіне сыйышқан. Қимет түгіл еміш. Да. Қарайбыз. Бүгін кім? Қызлар шәп, қызлар шебер. Үбішу, көрішу, ұшырашулар ұйдырды енді. Нәрсе тағлим етесің? Мәхәббәт. Әйдәгіз бұл елы іш мәхәббәтке барып жеткенше хәтлі ойнайбыз. Күзләрің күк кебек, бигрәк матур бүген бергә мәңге булып яшәрбез шулай дигән сүзем истәм икән инде хәзер бүтәнгә синең гашык булды кочаклама яратмыйча кочаклама сизәм күрәм аңлыйм беләм Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне
Кочаклама, яратмыйша, яратмыйша. Бу юлы загырак булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйландым. Яргалама, кочаклама, яратмыйша, яратмыйша. Кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. Данир Сабиров бик уникаль кеше инде. Клибы да шундый. Шикер ит клибы күпләр өчен җырны ачып бетерми кебек тоелса да, башкалар аны яратып елмаеп карый. Мин дә шулар рәтендә кушылып бии карый әле. Данир режиссер монда имеш. Арагыз әле үзенә. Минем дә карыйсы килә. Кеше килә дөньяга, кычкырып аваз сала. Яшәвендә яши шул, давыл сыман исе китеп юк барга. Яшьлеге артта кала, кеше каядыр чаба. Вакыт туктамый бара, ниләр буласын, бары белә бер Алла. Шөкер итик шатлыкта, сабыр итик кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Кошлар кайткач яга, моңнар тула урамга. Яле әйләнеп кара, үткән юлыңа үзеңнән соң ни кала. Язын кышлардай сайра, көзләр киләсен уйла. Нишләргә белмәгән чак, ике уйламый, игелек юлын сайла. Шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шөкер итик шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шөкер итик шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шөкер итик шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә.
сөю жетер. Раяз Фасихов «Шымыртлар» клибін апрель айында түшірі. Клипта вақиғалар Дубай янында орнашқан, қымлықларда һәм Дубай үзәгендә бара. Ләкин Раяз клипнің бәясін әйтергә теләмәде. Бик қиммәт булды дип кенә әйтте. 5 көн төшергәннәрен исәпкә алсак, дуслар, бер машиналык булган булгай бу. Клибын карагыз, шанмасагыз. Шымырта япрак күлмәк, син киеп килгән идең. Мәңге шулай яратышып, яшик без дигән идең. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына, Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына, Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Şəşəgidəy, qoyuldu hisslər irdə, Seni götüb irdə kişin, Xümürlər yalğız ütər, Ak gülmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazdağına, Tatlı suyu mizgilləri, Bulan bit azğağına, Gülmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazdağına, Tatlı suyu mizgilləri, Bulan bit azğağına, Yazılar jitə şımırtlarım, Ak şəşək atar mikən, Üzülüb sigən yarının igən, Unutup bulmay ikən, Ak gülmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazdağına, Tatlı suyu mizgilləri, Bulan bit azğağına, Gülmək kiyə şımırtlar, Nigə sım yazdağına, Tatlı suyu mizgilləri, Bulan bit azğağına,
Сәния Шамсинаның яшьләр шәттәке клибын хәтерлим әле мин. Нинди зур торт бар иде, ә? Җырчаны махсус әлеге клип өчен пешертә. Съемкалар беткәч, дуслары белән тортлап чәй ичәләр. Эх, мине дә катнашырга чакырган булсаң, Лия. Клибыңны карыйк. I wanna be mad. Do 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 do. Yaşıp geliysin Babasınla türlü sebepler Nefretli korap üzükne özesin Bitin bulup değeri yeşiler Rencidir yediyen uyum yoksa Başka şerlekin koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurup Durgan kislerimle duymuşsun Yüreğimden döktüp itterim Tipkelerin iyiye sezimisin Yuvaldasın işte kimi bir Esin ularımda bilmişsin Yüreğimden döktüp itterim Tipkelerin iyiye sezimisin Yuvaldasın işte kimi bir Esin ularımda bilmişsin Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашыкмашык Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөртеп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бир Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөртеп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бир Әй син уйларымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кер инде Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Дамир Зинатуллинның тагында жырына клип 2017 елның көзендә төшерелә. Иртәнге 4-тән төнге 1-гә кадәр төшерәләр аны. Съемкалар барышында режиссерга суык тиеп, ул хәтта пневмония белән авыра дуслар. Дамир клип төшергә чакырса җәмәгать, җәй көне барыгыз. Җылырак бит. Сезне кайгыртам. Yanda qabına Unutulğan məxəbətə qabına Sirli gözlərinə sıyıb qarayım da Siyəm seni siyən sayın dağında Dağında, sağınam dağında Sin xətdə yanımda bulsan da Zor ümid birdin xıyalımının Sünügən şağında Dağında, sağınam dağında
Тусақ әгер біз яңадан дүнияға Алып кетсе язмыш түрлі яқларға Ізлеп табып сені міңнер янынан Ашық болыр идім бәлки тағында Тағында, сағынам тағында Сен қәтті янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сөнеген шағында Тағында, сағынам тағында Сен қәтті янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сөнеген шағында Сағынмаған тыймый сағыш зарында Ләкин білмей мәхәббәтнің барында Әлдә ярый жаным сен бар янымда Яшім сиңа болған сөю хақына Тағында, сағынам тағында Сен қәтті янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сөнеген шағында Тағында, сағынам тағында Сен қәтті янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сөнеген шағында Хит парадыбызны Гүлназ һәм Илсур Шарипҗановларның Килен кияү клибы белән дәвам итәбез. Клип TMTV Production коллективы белән берлектә төшерелә. 5нче яртыда съемкаларны башладык. Кичке сәгать 9-да тәмамладык. Пычрандык, арендаланган өйне тармар иттек. Ну шәп булды дип искә алдылар. Акчасына килгәндә 100 меңнән артыграк акча киткән бу клипка. Тотлыга башладым. Клипны карый әле. Атын кыскайып күнігә Мәң түрліге түрләнә Шығырдан шығар шақлары бар Сабырлық бір ирләргә Бір сөз әйтер хәлләрім yok Шынлап түгел уйнаптан Ни хәл кияу дигән булып Яшы килә қонаққа Бір сөз әйтер хәлләрім yok Шынлап түгел уйнаптан Ни хәл кияу дигән булып Яшы килә қонаққа
ул бит киләдә китәр. Килгән шакта сабыр бетә, китүен көтә. Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй, тик ята авылындан. Шынга алмагыз бу җырны, шаярдык күлдек кенә. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә. Эх, тёщам, Диеп кенә. Менә шул балалар, ата-аналар һәм аларның әби-бабалары. Барыгызга да күтәренке кәеф, уңышлы атналар теләп, мин Рамил Шарапов сезнең белән 2019 елга кадәр дип сау булашам. Яңа еллар бары бәхет алып килсен. Пока.